Безгә нәрсә кирәкме әйтик? Безгә кирәк газета, безгә кирәк мәктәп, безгә кирәк радио, безгә кирәк менә шулай юлда Сабантуй үткәрергә. Обкомда безне хуплап каршы алдылар, бөтен эшләрне карадылар, булыштылар безгә мәктәп ачырга. Менә бу якын мәктәп шуннан китәйдан тамыры безне ачып дине. Шимбә мәктәбен. Шуны белән ул эшләнгән эшләр хәзерге көндә дә безнең менә яңа буыннан килделәр туган телгә. Алар алырга тиеш, белергә тиеш. Ничек үттек без бу юлларны, нинди авырлыклар белән. Дамир Гатин белә, Равил абый Ягудин белә, унар мәртәбә бардык менә шул авыллануга. Только рөхсәт бирегез безгә менә шул мәктәпне ачырга дип. Рөхсәт бирегез безгә газета ачырга дип күпме ничә мәртәбәләр бирдек. Хәзерге көндә дә шулай тырышып йөрмәсәгез, булмый, конечно, мәктәп тә булмый. Менә газета бар әле, аны саклап калырга тиеш. Анарга каршы чыккан кешеләр татар халкына каршы чыккан кебек саныйм мин аларны. Бар нәрсәне юк итәргә җиңел ул, ә бар булдырырга бик авыр. Минем мөрәҗәгатем шулай сезгә, туганнар. Менә яшь буын кешеләре килделәр, туган телгә дә, национальный автономияләргә дә. Хәзер алар безгә караганда кечелерәк тә, эшләрне дә яхшырак эшләп баралар хәтта. Үз эшләре дә бар аларның. Безнең вакытта бит инде без энтузиазм белән эшли идек. Заводыбызда пока эшлибез. 8-9 сәгать калганы туган телдә әйтә. Хәзер эшләүчеләр бит инде үз эшләрендә туры 12-шәр, 20-шәр сәгать эшлиләр. Но барыбер туган тел өчен, үзебезнең халык өчен вакыт табырга тиешләр. Хәзерге эшләүчеләргә рәхмәт әйтәм, онытмасыннар, менә ничек без эшләгәннәрне карап чыксыннар, шул юлдан барырга. Менә съездга караганда, без бер вакытта да менә обкомга хат язып барганда да, не бунтовщики, а показали просто, наши необходимые наши требования, что вот нам нужно. Мы всегда сотрудничаем с властью. Мы живем в этой стране и не можем идти против власти, против государства. Поэтому проведение съезда – это не против кого-то, это за татарский народ, за сохранение татарской культуры, за сохранение татарского языка и за сохранение единства нашего. Вот поэтому я считаю, что съезд или форум, как назвать его, не важно, но провести надо. И всегда надо объяснить всем тем, кто не понимает этого, что не против мы собираемся кого-то, а за наше дело. Рахмат Иванович.